Kır kozları, Rafael Safin. Ünde tügel tüşte gürdüm anı. Yozgı tonnın sızlı botkanın. Kümüş şıbır bulup tizilişip, kır kozları ışık kötkanın. Jir yem yeşil idi, kük zep zenger. Şundı yoktu, oyaz yoz idi. Jirge kükke, tüpsüz zengerlikke. Kokırap okılıngan yoz indi. Шунды йокты, ояз йоз иде. Кыр козлары ышып киле иде. Тон нурына мончып түшләре. Ниге әле шул түш онытылмый? Онытылганда башка түшләрем. Кыр козлары ышып киле түште. Тымызы күл буена толыкка. Исәнмесез козлар, диген идем. Исәнме йокташ, диген тавышка. Ышанмый да тордым. Минем алда козлар түгел иде, солдатлар. Түшләрендә шиңлы медальләре, шинелләрен төреп алганнар. Исәнме туган диләр, безне диләр, онытмадымы әле якташлар? Ислиләрме әле, без бит диләр. Яуда үлеп калган солдатлар, җир уянган чакта ничек итеп түзеп ятмак кирәк кабердә? Кыр козлары булып туган якка кайтып төштек менә хәзердә. Табигатның уяу бер мәлендә йоз саен бер шулай итәбез. Сабан сөреп киткән җиребезне, һаман көткән аналарыбызны, балаларыбызны, хатыннарыбызны йоз саен бер күреп китәбез. Тик үзләре генә күрми кала, күренәбез бары төштәбез. Төштә генә безгә, төштә генә очрашырга хокук бирелгән, һәм бары тик котлар булып кына кайталабыз очып без илгә. Сездән безгә берни кирәк түгел, тик шуңа сез колак салыгыз. Онотмагыз безне, онотмагыз, ешрак безне искә алыгыз. Кояшлы да булыр көннәрегез, аяз күкне каплар болыт та. Онотмагыз безне, онотмагыз. Кайталмабыз козлар булып та. Шулай диделәр дә югалдылар. Ә бүген мин, бүген тоң калып, төштә түгел, өндә карап тордым. Язгы тоңның сызылып атканын. Көмеш, энҗе булып тезелешеп, кыр козлары очып кайтканын.